Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Halkımız tırmışında bulgan vakıgalar hem şıraşılar bilen tanıştırığımızına devam etiriz. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Şahıslar sahifesinde halkımızın büyük şahısı Naqi Senbet. 30 kişi 30 yıllık işler işlep gitti. Fen boyunca. Tayısırının 100 yıllığı flagı estafetası Vladivostok'ta. Her vakit Tatarlar Allah'a şükür bizim şehrimizde olga yollarda olga sonda yürüyüz. Svertlav ülkesi Tayısırının 100 yıllığına hazırlanır. Her vakitte de bizim Tatar ikenimizi unutmayık. Dilimizni saklayık. Simbir'de Tübekçiler Forumu. Tarih okutucusu olarak da eli küp nerseni bilmeydim. Emine şu materyallarını ciya indi küp nerselerini, eli bilmegen nerselerini bizime tutmaya başladı. İlfak İsmakov'un 80 yıllığı. Bütün yüreğin birip, bütün көңілін berip şırladı ol. Halkının көңіліне жеткірілік ettirip şırladı. Ol 1899 yılının 29 dekabrinde Яңа стиль bilen 1900 yılının 10 январында Уфа губернасы Златоуз üyesi, hazırki Başkırstanның Salavat rayonu Malayaz avlunda Sirajdin Mulla hem Tayyip Abыстay gailesinde tuğan. Şın ismi Naqi Sirajdin ulu Zakirov. Söz kim turunda bara? Elbette körnekli Tatar yazıcısı, şair, dramaturg, galim filolog hem folklorçı, Abdullah Toqay isimdagi davlat bo'lagi laureati hem Tatarstanның xalq yazıcısı Naqi Senbet haqında. Bu yıl onun 120 yıllığını belgilep öteşekmiz. Bugün şahıslar sahifesinde Naqi Sirajdin ulu Senbet. Башкортстанның Салават районы Малаяз авылында туган Нақи Сәнбәт башлангыч белемен үз авылында алып, 1910 елда Уфада Хөсәйния һәм Галия мәдрәсәләрендә укый. 10 яшендә инде ул үзенең беренче шигырен Шүрәлене язган. Барлык иҗат җимешләрен ул бер калын дәфтәргә туплый һәм бу дәфтәр хакында Шәйхзада Бабич белеп ала. Дәфтәрен укып чыкканнан соң аның беренче битенә Нақи Сәнбәткә багышлап шундый юллар язып калдыра. Мин сине тәбрик итәм шигырың белән, Әхмәт Нақи. Бик шат улдым, мәмнүн улдым, мин сиңа рәхмәт Нақи. Мин өметлемен сиңа, истикбалың парлак синең, һәм булачак, иншалла, мәртәбәң шарлак синең. Казанның Мөхәммәдигә мәдрәсәсендә белем алып Нақи Сәнбәт туган якларындагы мәктәпләрдә татар телен укыта, халык авыз иҗаты белән мавыга. 12 яшеннән башлап ул дәфтәренә мәкаләләр, әйтемнәр, табышмаклар җыя башлый. Аларны бастырып та чыгара. Татар теленең фразеологик байлыгын җыйнап, сүзлек итеп бастыра. 1920-22 елларда укытучылык эшеннән аерылмыйча Уфа халык мәгарифе институтында һәм Харьков университетының халык мәгарифе факультетында укый. Шул елларда аның драма әсәрләре дә дөньяга чыга башлый. Тик Ул гомергә конфликтка кергән белән, идарәчеләр белән конфликтка кергән кеше. Аның һәрбер әсәре репертуардан алына килде. Мәсәлән, Кырлай җегет дигән әсәре 3 тапкыр уйналганнан соң алдылар. Сәяси хата таптылар анда. 1930 елларда Казанга күченгән Нақи Сәнбәтне каты эзәрлекләү башлана. Матбугатта аның җидегән оешмасын фаш иткән мәкаләләр басыла. Бу вакыйгалардан соң Сәнбәт 10 ел буе матбугаттан, әдәбияттан читләштерелә. Башта Спартак ай киемнәре фабрикасында, аннары Әтнәгә китеп эшли. Ләкин сынмый һәм сыгылмый, эшен дәвам итә. 25% гына эшли алдым мин мөмкинлегемнән. 25% эшләгәнгә ул әссенә, эшеннән әссенә. Аның томлары белән кеше күкрәк гиреп җөрер иде, мин күп эшләдем дип. Юк, ул мин 25% кына эшләдем, чөнки миңа эшләргә ирек бирмәделәр, дошманнарым күп булды. Мин бүтән әйберне җыйдым диде. Табышмакларны җыйдым, мәкаләләрне җыйдым. Бер әйбергә миңа тотындырмадылар. Бер әйбергә кагылдырмадылар. Бер әйберне мин чыгара алмадым диде дөньяга. Ул мифлар диде.
Һәм тыелган әйберләр ул гына булмый әлбәттә. Гомумән ул чордагы хөкүмәт аның хезмәтләрен бик җентекләп тикшергән. Мәскәүдә узасы татар әдәбияты һәм сәнгате декадасына әзерлек барган вакытта декада программасына Татар дәүләт академия театры Хуҗа Насретдин һәм Идегәй спектакльләре премьерасын кертә. Тик Идегәй трагедиясе Коммунистлар партиясе үзәк комитетының 1944 елда Татарстанда идеология эшенең торышына, әдәбиятка һәм сәнгатькә багышланган махсус карарында бу әсәргә зарарлы дигән мөхер сугыла. Һәм ул куярга да, бастырып чыгаруга да яраксыз табыла. Ләкин шул чорда да Нәкый Сәмбәт моңа әзер була һәм каләм тибрәтүдән туктамый. Әлеге гаять катлаулы гасырның теге яисә бу чорын аңларга теләсәң, тарихи китаплар һәркем укый алмый, яисә аңлап бетерә алмаска мөмкин. Менә Нәкый абыйның әсәрләрендә ул әдәби образлар аша шушы чор үзенчәлеген тамашачыга, укучыга җиткерә ала. Аның күп кенә шигырьләренә җырлар да языла. Ничек кенә ауыр булмасын, ләкин ул гомере буе туплаган халык авыз иҗаты әсәрләрен аерым җыентыклар рәвешендә бастырып чыгаруга ирешә. Бүгенге көндәрдә Нәкый ага авыллардан авылларга йөреп, халыкның әйтер сүзен, фольклор әсәрләрен җыймаган булса, белмим, алар бүген сакланган булыр иде микән. Ул революция хәтле булган шагыйрь булып өлгергән кеше. 100 драматург эшләмәгән эшләп китте, классика. 30 кеше 30 җыллык эшләрлек эшләр эшләп китте ул. Фән буенча. Нәкый Сәмбәтнең эшләгән эшләрен әгәр дә бергә җыеп, аларның бөтенесендә бүген өйрәнергә бер институт кирәк булыр иде. Нәкый Сәмбәт балалар өчен дә бик күп язган. Аның әсәре буенча Татарстан телевидениесе экраннары аша зур уңыш белән барган Мырау Батыр телесериалын барыбыз да хәтерли. Саран Ризван Крәмин тәрәзәңә Булай булса ясин бер хәл бәрәзәңә. Нәкый Сәмбәтнең иҗатына ихтыяҗ бүгенге көндә дә бар. Аның балалар фольклорында чыгарасыбыз килә, мәсәлән, балалар әдәбиятында эшләгән кеше буларак әйтәм. Аның иҗаты, аның фольклоры балалар гомумән, балалар түгел, гомумән мәкаләләре бик кызык. Ләкин менә аларның варислары белән кайбер каршылыклар булу сәбәпле, аларның нигәдер чыгарасы килмәү сәбәпле, менә шул сәбәпләр аркасында без чыгарып та бетерә алмыйбыз инде кайбер әсәрләрен. Менә шул әйберләр киртәләр булмаса, без аны инде ел саен чыгарыр бик теләп. Сынауларны үткән Нәкый Сәмбәт һәм аның иҗаты гомере азагында тиешенчә бәяләнде. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге һәм Татарстанның халык язучысы дигән исем бирелде. Аның туган көннәрен зурлап үткәрделәр. Шуларның берсе Академия театрында үткәрелгән 100 еллыгы. Аның 30 томлык әсәрләрен чыгару турында хөкүмәт карары булды. Әмма бүгенге көнгә кадәр менә инде 200 ел вакыт узган. Бу карар үтәлмәде. Безгә ул карарны яңадан үз көченә кертергә кирәк һәм Нәкый аганың хезмәтләрен тулысынча халкыбызга җиткерергә кирәк. Быел да 120 еллыгын зурлап үткәрү халкыбызның зур бурычы. Моны онытмыйча яшәсәк иде. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. ТССРның 100 еллыгы флагы эстафетасына старт Байкал татарлары белән очрашу вакытында бирелде. Ул флаг татарлар яши торган барлык федераль бүлгеләрендә дә йөреп чыгачак. Бүген біз сезгә Приморье крайы Находка шәһәрендә узган вакыйгаларны тәкъдим итәрбез. Алда халык сан исәпкә алу чарасы, аның буенча һәр төбәкнең планын булдыру кирәк. Бу хакта Татарстан премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шайхразиев Приморье краенда узган эшлекле сәфәрендә җиткерде. Тулырак безнең репортажда. Сәяхәтләребез дәвам итә. Билгеле инде алар зур вакыйгалар сәбәпчесе. Хәзер без Россиянең Ерак Көнчыгыш федераль округының баш каласы Владивостокта. Беләсезме, Владивосток Казаннан 8179 чакрым ераклыкта. Без Тын океаны ярында хәзер. Владивосток каласы
шәһәре 1860 елда башланып китә инде ул. Барлыкка килгән. Соң яктан аны Амур култыгы, яктан Уссурийск култыгы чорнап алган. Владивостокта 14 меңләп татар гомер итә. Көнебез Приморье крае хөкүмәте бинасында Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев, Приморье крае хөкүмәте рәисе урынбасары Константин Шестаков белән очрашудан башланды. Сораулар күп иде. Васил Шайхразиев Владивостокта Казан мәчете төзелеше мәсьәләсенә дә кагылып үтте. Ул Константин Шестаковка мәчет проектын һәм төзелеш буенча кирәкле документларны тапшырды. Константин Шестаков төзелешкә кагылышлы тиешле мөрәҗәгать Россия Федерациясе саклану министрлыгына җибәрелгән булуын һәм якын арада каралачагын әйтеп узды. Очрашуда шулай ук ТАССР төзелүнең 100 еллыгына багышланган чаралар үткәрү буенча оештыру мәсьәләләре дә күтәрелде. Без хәзер Владивосток шәһәреннән юл алдык находкага. Биредә тарихи вакыйгаларның берсе ТАССРның 100 еллыгы флагы эстафетасын тапшыру тантанасы уза. Үз субъектларының символын Хабаровск, Камчатка, Приморье крайлары, Сахалин, Магадан өлкәләре, Саха Республикасы беркетәчәк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, нәкъ менә шушы тарихи урында без шушы шәһәрнең татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Нуретдин Садретдинов белән әңгәмә корырга булдык. Менә кыскача шушында яшәүче татарлар турында сөйләп китсәгез. 30-нчы елларда килгән. Монда якын тирәдәге күмер шахталары, партизанцы, Углекаменск, Казанка, Авангард, шушы поселокларда килгәннәр ул вакытта. 2000 елларда хәле күмердә безнекеләр күп эшләделәр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, флаг эстафетасы дәвам итә. Без бүген инде Приморье краеның Находка шәһәрендә һәм монда менә Россия субъектларының 6 төбәге, 6 өлкәсе безнең Татарстанның 100 еллыгына багышланган флагына үзләренең флагларын беркетәчәкләр. Ишек җебе кебек инде, менә дөрес әйткәндә. Шуңа күрә бик шатман монда именно безнең шәһәр Находкага бөтен шундый зур бәйрәм көнендә Татарстанның 100 еллыгын бәйрәм иткән көндә шушында җыелуга бик зур шатлык бу минем өчен. Чтобы бу елны качан булыр алабызса перепись населения, чтобы бөтен татар халык ясыннар, что без татарлар. Мин гафу итегез, что мин сөйлим татарча, 50 ел травмында еракын чыгышта, поэтому уже без всякого наконатым. Но тем не менее, башымда, күзімдә, ерегімдә, телімдә бу все-таки менеке родной туган татар теле бар. Это история. Это то, что важно, то, что за это время, за это непростое советское время мы не потеряли свою самобытность, культуру, язык, традиции. И главное то, что мы сегодня, все сегодня мы здесь собрались. Якут татарлардан зур кайнар сәлам әйтәсем килә. Татарлар почти бүтән городта да бар татарский общиналар. И Мирныйда, Алданда, Якутскида. Алар бүтүнүсү ате мен татар малайы, мен татар кызы, и бүтүн жерде алар ате биз татар. Biz Tatarstan белән bir adım барабыз. Bir adım Tatarsan atlaşla, ikinci adımны biz atlıyız. Шуңа күрә biz бик шат, безне Казаныбыз кадерләп тота. Biz шуннан да әйткәнебезчә Татарстан белән горурланабыз. Безнең татар булу белән горурланабыз. Шушы Татарстаннан бик еракта яшәп тә татарлыгыбызны саклап калу белән. Юбилейный флаг ике яклы. Безнең беренче якта булачак бөтен федераль округларның тамгалары, билгеләре, анда өлкәнең гербы һәм исеме урыс телендә язылган. Татарстанда безнең 45 муниципаль берләшмә, анда булачак безнең герб һәм районның исеме татарча. Чит илләрдә булачак ул илнең гербы һәм исеме инглиш телендә. Шуңа күрә менә шулай булгачтан без инде бөтен дәүләт телләрендә, Россия телендә, дөнья телендә кулланыла торган англис телендә язылып, менә шулай күрсәтәчәкбез һәм инде
ел азагында 100 еллык бәйрәмнең чараларын япкан вакытта бу флагны үзебезнең музейга тапшырачакбыз. Алда халык санын исәпкә алу чарасы көтелә. Васил Шайхразиев халык санын алу буенча һәр төбәкнең планын булдыру кирәклеген дә искәртте. Тантана ахырында Милли шура рәисе иң актив милләттәшләребезгә рәхмәт хатларын тапшырды. Япон диңгезе ярларыннан Идел ярларына кадәр тагын бер зур вакыйга тарих битләренә язылды. Ләйсәнә Садырдинова, татарлар, Находка шәһәре, Приморье крае. Hürmetli тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Сембердә төбәкчеләр форумы. Тарих көтүчесе буларак та әле күп нәрсәне белми идем. Ә менә шушы материалларны җыя-җыя инде күп нәрсәләрне, әле белмәгән нәрсәләрне үземә туплый башладым. Илфак Смаковның 80 еллыгы. Bütün йөрәген биреп, bütün күңелен биреп җырлады ул. Халыкның күңеленә җиткерерлек иттереп җырлады. Тайсырның 100 еллыгы уңайыннан Екатеринбургта күп санлы чаралар уздырырга җыйналар. Свердлов өлкәсендә 13 марттан Татарстан мәдәният министрлыгы ярдәме белән Татарстан Республикасы көннәре башлана. Апрель урталарына кадәр өлкәнең зур шәһәрләрендә Татарстан киносы көннәре һәм фәнни-гамәли конференциялар узачак. Уралдагы татар авылларында язучылар һәм шагыйрьләр, тарихчылар һәм җәмәгать эшлеклеләре белән очрашулар үтәчәк. Татарстан Республикасы көннәре 18 апрельдә Татарстан мәдәният һәм сәнгать әһелләренең зур концерты белән төгәлләнәчәк. Тулырак алдагы материалда. Уралда яшәүче татарлар өчен 2020 ел зур вакыйгалар белән хәтергә кереп калачак. Гадәти чаралар белән бергә яңа проектларда барлыкка килә. Шул исәптән татар башкаручыларның Урал сандугачы төбәгара конкурсы, Шомабас татар био фестиваль конкурсы, татар аш-сулары көне, район һәм өлкә сабантуйлары. 2020 елгы өлкә сабантуе быел да Сысырт районының Катников авылында узачак. Татар телен саклап калу максатыннан Свердлов өлкәсендә быел Татарстан киносы көннәре, татар классиклары әсәрләрен уку буенча әдәби марафон, шулай китапханәләр конкурсы да уздырылачак. Үзебезнең татар милләттәшләренең Урал төбәгендә яшәгән, тарихка кергән исемнәр, аларның менә нинди әһәмияте булган, Татарстан белән Урал арасында нинди бәйләнеш булган, менә шушы темага халыкка җиткерү өчен фәнни гамәли конференция әзерлибез. Bütün Россия җан исәп алдыннан Свердлов өлкәсендә без татар дигән фестиваль уздырылачак. Свердлов өлкәсе татар авыллары халкын эстрада артистлары, язучылар һәм тарихчылар белән кызыклы очрашулар көтә. Өлкәнең үзешчән артистлары алар белән бер сәхнәдә чыгыш ясаячак. Чараларны оештыручылар бу проектлар белән Уралда гомер итүче татарларның милли үзаңын тагын да күтәрергә өметләнә. Минем bütün татарларга да шушындый мөрәҗәгатем бар. Татар халкы бөек халык. Ул югалмаска тиеш. Телебезне саклыйк. Киләчәк буыннарга үзебезнең горурлыгыбызны, милли аңыбызны җиткерик һәм үзебезне саклыйк. Бер-беребезне яклыйк, бергә булыйк, татар халкын саклап калыйк. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, татарлар, Свердлов өлкәсе. Һәр татар авылы тарихында милләт язмышы һәм аның тарихы чагылыш таба. Ульяновск өлкәсенең төбәкне өйрәнүчеләр һәм тарихчылар форумы быел әнә шундый шигар астында узды. Авыл районнардан килгән 100-гә якын делегат каршында Казан, Самар шәһәрләреннән чакырылган тарихчылар һәм галимнәр чыгыш ясады. Алар авыл тарихын өйрәнүчеләргә эшне нидән башларга, архивларда ничек эшләргә һәм документларны ничек эшкәртергә кирәклеге хакында сөйләделәр. Катнашучыларның күп санлы сорауларына җавап бирделәр. Борынгы Сембер төбәгендә 4нче тапкыр узган төбәгара форумда катнашучыларның кайбер фикерләрен үз хәбәрчебез Рамис Сафин тыңлады. Татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумын ел сайын борынгы Сембер шәһәренең нинди булса тарихи урынында һәм тарихи бинада уздыру матур бер гадәткә кергән иде. Моңа кадәр уздырылганнары исә татар мәдәният үзәгендә, өлкәнең дәүләт архивында һәм узган елгысы Гончаров исемендәге дәүләт музеенда булган булса, быелгысы исә 19-20 гасырларда басылып чыккан уникаль татар китаплар һәм газетлар сакланучы Владимир Ильич Ленин исемен йөртүче үзәк китапханәдә узды. Форум башланганчы анда катнашучылар өчен ярты сәгать дәвамында экскурсиялар үтте, күргәзмәләр эшләде. Алар китапхана фондларында сакланучы узган гасырда басылып чыккан газета, журналлар, борынгы китаплар, уникаль документлар белән таныштылар. Туган төбәк тарихын язганда алар да зур кулланма материал бит. Без яшьрәкчәктә әби бабаларыбыздан сорамадык. Без уйладык, алар мәңге яшәрләр дип әйтәләр. Интересовать итмәдек. Бәлки алар
Белгәннәр дә әтиәниләреннән язып калдырмаганнар безгә дә. Язган булсалар да алар латин телендә язганнар. Без ул телне хәзер белмибез. Сер түгел, әле татар тарихын өйрәнүчеләрнең дә байтагы 19 гасырда Россиядә татар һөнәри эшмәкәрлегенә нигез салучылар нәкъ менә Сембер төбәгеннән чыккан акчуриннар икәненнән хәбәрдар түгелләр. Если в 1860-е годы в Симбирске было 2 купца первой гильдии, вообще из русских, чувашей, татарцев, 2 купца. Это был Акчурин, это был Алиев. Это тоже о чем-то говорит. Узган елның августында Акчуриннарның Барыш районындагы бер йортлары янып китте. Бүгенге сакланышлары бик аяныч булса да, авылда тагын берничә йорт бар әле. Татар җәмәгатьчелеге аларның берсендә музей ачуны сорап өлкә губернаторына да мөрәҗәгать иткән иде. Губернатор был в декабре месяце у нас в поселке, посещал нашу школу, и мы с ним обговорили уже. И Сергей Иванович сказал, что в первом квартале 2020 года решится вопрос о здании, то есть о начале его ремонта или реставрации здания. Шунсы сөендерә, бүген татар авылы тарихын өйрәнү белән галимнәр генә түгел, шул авылларда яшәүче укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре дә шөгыльләнә. Яли институтын алганда, менә 4 институтын алам гуманитар, самый активы Яли хәзер. Галимҗани барган институт. Аларның галимнәре төбәкләргә баралар, Себергә, Уралга, Перимгә, Свердловскка, һәм башкаларга китап язганда төбәкчеләрне берләштереп, алардан бергә мәкалә язалар. Ульян өлкәсендәге 67 татар авылының 21 турында саллы гына китаплар дөнья күрде дә инде. Бу эш әле дә дәвам итә. Бүгенге чарада тарихны өйрәнүчеләргә азмы күпме методик ярдәм күрсәтү, архивларда эшләргә өйрәтү максатыннан оештырылган. Без план төзедек. Утырыштык, җыелдым активистларны, и һәрбер безгә эш бүлеп алдык. Шуннан соң безнең эш китте яхшы. 18 елны активно эшләдек, 19 елны можно әйтергә 90%-ка безнең материал бар. Архив новейшая история да, анда барып килдем мин язылдым инде, анда да материал булар. Аннан соң газетный материал, бик яхшы материал. Авыл перепис турында да бар. Шундый интересный материал про перепис. Безнең авыл ничә кештән башланган, ничә йорттан булган. Я хәзер килеп җитте. Тарих укытучысы буларак та әле күп нәрсәне белми идем. Ә менә шушы материалларны җыя-җыя инде күп нәрсәләрне, әле белмәгән нәрсәләрне үземә туплый башладым. Бөтен Россия форумына да Ульяновский Казанга барган идем мин. Шунда инде күңелемә нык итеп ул фикер килде, уй килде. Язырга дигән. Һәм инде үземнең тирәгымдагы яшәүче, менә элеккеге укытучылар, колхоз председательләре белән аралашып, алар ярдәм иттереп кул суздылар. Менә Иске Кулатка районы Югары Тирешка авылы турындагы китап әле шушы көннәрдә генә дөньяга чыга. Миңа кызык булды материал дигәндә шундый бер материал эләкте. Мактап кына язмаганнар, язганнар критика белән дә әле. Кем самогон кайнатып сата булганны. Тарих фәннәре докторы Рафаэль Шайдуллин белдергәнчә, соңгы елларда туган авыл тарихы белән бергә нәсел, гаилә язмышы, шәҗәрәләр белән дә кызыксынучылар күпкә арткан. Чөнки мөселман кешесе җиде буынны белергә тиеш. Хәзер менә балалар арасында башка җирләрдә шәҗәрәләр төзү башланды. Самардан килгән җәмәгать эшлеклесе журналист Шамил ага Галимов үз чыгышында шәһәрдәге татар тарихы, анда яшәгән шәхесләр белән бәйле булган биналарны саклауга игътибар итәргә чакырды. Бүгенге көндә инде 10-нан артык авыл турында китаплар яздык. Соңгы елларда татар тарихына кагылышлы исемнәрне һәм төрле вакыйгаларны мәңгеләштерү эше бара. Менә хәзер Самарада үзендә генә инде 10 такта без элдек урнаштырдык. Тарихны гына түгел, милләтнең танылган шәхесләрен белү һәрберебезнең уртак бурычы. Бүген бигрәк тә аны яшь буынга тапшыру беренче максат булырга тиеш. Ульян шәһәреннән Рамис Сафин, татарлар. Очрашырбыз җыр аша. Быел билгеле милләттәшебез РСФСРның атказанган артисты Илфак Смаков тууына 80 ел тулды. Шул уңайдан Башкортстанда төрле чаралар оештырыла. Артистның туган ягы Чакмаш районында беренче тапкыр аңа багышланган төбәкара «Җырда калсын безнең гомерләр» вокаль башкаручылар конкурсы узды. Җыр бәйгесеннән тыш ел дәвамында күрше республикада төрле чаралар уздыру ниятләнә. Бүген көндә Илфак Смаков туып үскән Рапат авылында аның музее эшли. Танылган якташлары белән авыл халкы чиксез горурлана. Һәр йортта диярлек популяр милләттәшебез турында хатирәләр саклана. Илфак Смаков тормышыннан истәлекләрне хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова тыңлап кайтты.
Уфа юкәләре, сиңа тагын мин бер киләм әле, дусларыңны онытма. Илфак Смаков башкаруындагы бу җырлар шактый еллар үтүгә карамастан тәмен югалтмый. Бүген дә төрле яшьтәге җырчылар башкаруында яңгырый. Шокмагыш авылында беренче тапкыр оештырылган төбәк-ара фестивальдә 40-ка якын бәйгече катнашты. Аларның барысында киң билгеле шәхес Илфак Смаков иҗаты берләштерә. Ул бөтен күңелен биреп җырлады. Аның таланты, тавышы белән генә түгел, бөтен йөрәген биреп, бөтен күңелен биреп җырлады ул. Халыкның күңеленә җиткерерлек иттереп җырлады. Менә бу чемодан Осия белән Илфакның гастрольгә йөргән чемоданы. Илфак Смаков туып үскән Рапат авылында 5 ел элек артистның музее эшли башлаган. Аны авыл клубы бинасында җырчының иҗатына мөкиббән булган укытучы, шагыйрә Рәсимә Ильясова оештырган. Ул бүген дә артист тормышы белән бәйле экспонатлар җыя, китап яза. Без аның исемен мәңгеләштерергә инде гади авыл кешеләре нәрсә эшләләбез? Шушы музей аша, балаларга сөйләү аша, кичәләр аша, җырларын тыңлап, синең исемең моңлы бер җыр булып, халык күңелендә сакланыр. Йыллар үтәр, синең моңлы тыңлап, килер буыннарда таң калыр. Монда инде менә ни художественный самодеятельностьта катнашучылар. Илфак Смаков бала чактан ук җырманга тартыла. Артист белән бер сыйныфта укыган Марат Гыйләҗев хатирәләреннән шаян, шул ук вакытта белемгә омтылучы нәне Илфакның җырлаганын дуслары да, авылдашлары да тыңларга ярата. Чакмашка укырга йөргәндә район үзәгеннән 10 километрда торабыз. Җәй көннәрендә җәяү йөридек бит инде. Җәяү барабыз, шаярышып, көлешеп дигән кебек уйнап. Арада кызлар да бар шунда, Илфакны җырлаталар. Юл буена безгә кайту бару җиңелрәк булды. Бүгенге көндә Илфак Смаковның туып үскән өе урынына ерак туганнары яңа йорт салган. Рапат авылында тормыш кайный. Биредә дөнья көтү, сәламәтлекне ныгыту, спорт белән шөгыльләнү төп максатларның берсе. Bütün социальный объектлар бүген көндә эшләп килә. Мәктәбебез бар, детсадыбыз бар, Сбербанк, почта, фельдшерский пунктларыбыз бар. Халыкның буш юк барга вакыты юк. Һәркем нәрсә белән булса да мәшгуль. Кич җитсә яшьләребез, шунда каток бар, каток ташуалар клубыбызда спортзал бар. Шунда мини футболга йөриләр. Илфак Смаковның туган җире Рапат авылында бүгенге көндә 1000-нән артык кеше яши. Бөек шәхеснең авылдашлары көн саен нинди дә булса чара оештыра. Әлеге вакытта алар сәламәтлеккә багышланган флешмобта катнаша. Кабатланмас тавышлы милләттәшебезнең юбилей уңаеннан якташлары шулай ук төрле чараларда катнашырга әзерләнә. Чокмагыш районыннан Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында тотып эшлибез. Әле күп ачылмаган төбәкләр һәм шәхесләр бар. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.